Быйыл Татарстан китап нәшриятына 100 ел тулды. Бу уңайдан башкалабызның Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театр бинасында тантаналы кичә булып үтте. Очрашып күрешү бәйрәмендә булды 100 еллык. Кайчандыр нәшриятта эшләп киткән хезмәткәрләр төрле еллардагы фотолардан үзен эзләде, хатирәләр яңартты. Минем эшләгән ел иң әйбәт еллар булды. Анда баш редактор булып эшләдем. Вот мен килгәч Аллаһның рәхмәте белән без анда хозура счетка күчердек мине. Мәскәү ике издательство. Ленинградныкы безнеке өченче, бүтән беркемдә дә булмады. İl tutaşağın birine çıkıp yazdım. Yanlışlar arkasında bölgelenseniz, yok bulaşağınızla tağımında çıkıp yazdım. Biz китаплы, мәгърифәтле халык булган. Шөкер шулай булып калган бездә. Бер гасыр эчендә 20 меңнән артык исемдә 243 миллион дәнәдә китап бастырылып таралган. Алар Урта Азия, Кавказ халыкларына да барып җиткәннәр. Чөнки Казан типографияләре революцияга кадәр үк иң эреләрдән саналып, заманы өчен иң яхшы җиһазларга ия булганнар. Бездә бик сирәк очрый торган япон, гарәп кебек телләрнең дә шрифтлары булуы билгеле. Бик кызганыч, булгавыр елларда алар югалып беткәннәр. Ә менә иң истәлекле сирәк басмалар Milli Kitapxana киштәләрендә әле дә саклана. Менә бу китап мәсәлән нәрсәсе белән үзенчәлекле. Аның полиграфик эшләнеше ягыннан менә бу бик матур, русча әйткәндә тиснение дип атала. Шушындый инде 40нчы елларда ук шушындый ысул белән китап чыгара торган булганнар. Бик матур бизәкләп эшләнгән шундый китап. Россия китап палатасы җитәкчесе Елена Нагина белән Ripple Classic ширкәтләр төркеме мөдире Сергей Макаренков бәйрәм белән кутладылар. Республиканың премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлиева белән Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев нәширләргә тырыш хезмәтләрен хөрмәтләп бүләкләр тапшырды. Елына уртача 200 исемдә гомуми тиражы 500 меңгә якын китап нәшер итәбез. 500гә якын кулъязма килеп керә. Алар төрле кемдер үзе алып килә, кемдер интернет аша җибәрә. Көн сайын да эш көннәрендә алсак кына инде көн сайын бер яңа китап чыга дигән сүз. Бу яхшы сан, башка регионнар белән чагыштырганда бу бер кайсы бер регионнардан артык. Без инде монда милли нәшриятләр арасында әйдәп баручы нәшриятларыбызның берсе безнең. Моның өчен безнең президентыбыз һәм хөкүмәтебезгә рәхмәт. Безнең соралайны балалар китаплары, аннары фәнни популяр басмалар, аннары белешмә басмалар бик күп сорала, аннары тагын инде проза китаплары. Нәшриятның хәзерге чоры югары мөмкинлекләр чоры булып санала. Махсус кибетләр тоту, халыкның ихтыяҗын даими өйрәнеп тору, сайт булдыру, булар заман белән бергә атларга ярдәм итә. 400 сәгатькә сузылырлык 80ләп аудио китаплар яздырылган. Ел азагына кадәр исемлек тагын да озынайып 700 сәгатькә тулачак.